У вас есть журнал Сүйінбике? Сізде Сүйінбике журналы бармы? У вас есть газеты на английском языке? Сізде инглиз тілінде газетлер бармы? У вас есть японские сканворды? Сізде япон сканвордлары бармы? Сколько стоит газета «Татарстан яшьләре»? «Татарстан яшьләре» газетасы күпме тора? Сколько стоит новогодние открытки? Яңа ел открыткалары күпме тора? Мне нужен последний номер. Миңа соңгы чыккан мода журналы кирәк. У вас есть свежие газеты? Сездә яңа газеталар бармы? Это сегодняшний или вчерашний номер «Ватаным Татарстан»? Бу «Ватаным Татарстанның бүгінгі санымы, кичәгеме? Избранные произведения, сайланма әсәрләр. Издание это басма, издательство Нашрият, иллюстрация рәсем, книжка китапчык, книга китап, литература әдәбият, обложка тышлык, оглавление эчтәлек, перевод тәрҗемә, переиздание яңа басма, писатель язучы әдип, подписка язылу, послесловие, соңгы сүз. Приложение кушымта, произведение әсәр, рассказ хикая, редактор мөхәррир, сборник жиынтык, сноска асты ширмә, стихи шигырьләр, страница бит, указатель күрсәткеч.